4-нче чакырылыш Мөслим муниципаль район советының 13-нче сессиясында 8 мәсьәлә каралды. Төп мәсьәлә 2022 елга һәм 2023-24 еллар планлы чорына Мөслим районы бюджеты турында иде. Әлеге мәсьәлә буенча финанс бюджет палатасы рәисе Наиля Бубекова чыгыш ясады. Наиболее объемным доходным источником бюджета является НДФЛ, составляющий от общей суммы собственных доходов в консолидированном бюджете 72%, в бюджете района 80%. Поступление НДФЛ в консолидированный бюджет в 2022 году прогнозируется в сумме 180 миллионов рублей, а бюджет района 172 миллиона. Следующим доходным источником является земельный налог. Муниципаль хезмәткәрләрнең хезмәт командировкалары белән бәйле чыгымнарының күләме үзгәрә. Бу җирле үзидарә органнарында эшләүчеләргә, җирле үзидарәләрнең вазифаларын даими нигездә башкаручыларга контроль хисап органы рәисенә кагыла. Сессиядә моңа кагылышлы мәсьәләдә каралды. Татарстан Республикасы Мөслим муниципаль районы муниципаль берәмлегендә инициатива проектларын күрсәтү, кертү, фикер алышу һәм карау тәртибен раслау турында мәсьәләсе буенча территориаль үсеш бүлеге җитәкчесе Фәнил Вәлиев чыгышы тыңланды. Инвалидларга һәм инвалид бала тәрбияләүче гаиләләргә аренда хокукында җир участогы бирү тәртибе турында җир һәм милек мөнәсәбәтләре палатасы рәисе Гөлнара Гайсина чыгыш ясады. Сессия эшендә район милкен хосусыйлаштыруны фаразлау планы һәм Вәрәшбаш авыл җирлегенең генераль планын раслау турында мәсьәләләре дә каралды. 8-нче мәсьәлә Татарстан Республикасы Мөслим муниципаль районы Үрәзмәт авылы янында җаваплыгы шикләнгән Август Мөслим җәмгыятенең сугарулы участогын төзү объекты буенча территорияны планлаштыру проектын раслау турында иде. Соңыннан район җитәкчелеге ел дәвамындагы эшчәнлекләр өчен район советы депутатларына рәхмәтен җиткерде. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.